Очень прекрасный, добрый, душевный концерт. Мне, безусловно, очень-очень нравится. Я впервые на Восточном базаре, концерт был просто шикарный. Төрле халыкларның җырлары, биюләре, без боларга сусаган, без бит боларны күптән күрмәгән. Шундый концертлар ешрак булсын, халыкларны берләштерә торган концертлар ешрак булса иде.